Нашим позвонить, а их вот сейчас на площадь автобус пускают, нет? Они на парковке сейчас. Какой? Сейчас, хорошо. Всю атрибутику, все, что у нас есть. Вы нас как грузчиков снимаете? Ушул есептен рус эстрадасы да мен һәм Максим Шарафутдинов икәү бергә алып барабыз. Килегез, барыгыз да көтәбез. Булай туры дигән нәрсә булды аңа. Син яктырды прямо. Денис, ты у нас более-менее сейчас свободный же, я так понимаю, да? Да? Да. Смотри. Время уже 11. Если вы можете встать рядом к барабанщику, то я бы встал рядом к барабанщику, если он вам не будет мешать. Либо даже я бы сделал так, чтобы вы вышли вперед и вправо, и влево свою, да. Еще, давайте. Вот здесь. Можно скрипочку? Если возможно, что вы зафиксируете здесь, возможно, что у вас по задумке есть какой-то номер, когда вы подходите к Гюзель, то вы можете подойти, но желательно находиться все время в этом пространстве. Борсо қошыш өткендер шықырлар. Сәлем Мұса. Шекер жеттіңіз? Аллаға шүкір. Яра, молодцы. Давай репетицияға шығамыз. Яра. Мына біздің түсірелер подглядывают. Біз бүгін Кремль сарайына келіп жеттік, достар. Бек шатпыз, келегіз. Зор бәйрәм болашақ Алла тілесе. Шулай, барығызды да күтіп қалабыз. 18 сағатта башланашақ. Микрофон только если можно, я выйду к ним. Да, сейчас дадут. А Раушан, вы сможете открыть микрофончик артистки? Давай. Он не знает, как отвечать мне. Почему? Вроде бы знаю, как отвечать. А как открыть? Кому именно? Гузель. Попробуем. Спасибо. Мне кажется, что у Гузель есть такое качество, которое присуще очень редким, на самом деле, звездам. Она действительно умеет сиять. И это выражается во всем. Это выражается в походке, в движениях, это выражается в том, как она поет, в том, как ее публика принимает. Ну, она какая-то особенная. Несмотря на то, что нельзя сказать, что это прям очень долгий творческий путь, 15 лет, вот то, что она сделала за этот короткий промежуток, 15-летний, это дорого стоит. А учитывая, что я тщательно изучал сценарий, у меня там как раз есть именно сценарная такая задумка по поводу песни «Ромашка Лара». Ну, во-первых, понятно, что она про цветы. Не обязательно для этого знать татарский язык, чтобы понять, о чем она. Вот. Ну, такая вот веселая.
Плюс мне очень нравятся дуэты, которые она исполняет. Ну, в частности, дуэт с Элвином Греем. Я думаю, многим тоже нравится, так как Элвин современный исполнитель. И здесь Гузель, она шикарно просто украшает эту песню. Красивый, хороший. По-моему, так она называется. Вот. Все верно. Видите, знаком с репертуаром, не понаслышке. Итак, дорогие друзья, скажу еще проще. Мы приветствуем вас на праздничном концерте в Государственном Кремлевском дворце, посвященном 15-летию творчества Гузель Уразовой. Представляете, кто только сегодня приехал нас поддержать. Мәскәүдә бүтән кеше, бүтән Россия җыелды монда дуслар. Splash группасы килде безгә, алар Уфадан, әмма ләкин алар бүтән дөнья чемпионлары әле генә бәйгедә җиңүче булып кайттылар. Һәм алар бүген безгә конкретно барабан итәчәкләр. Umuman Гүзел белән без күптәннән таныш. Без аның белән бергә бер елны 2004 елда Казан дәүләт педагогика университетының музыка факультетын бергә тәмамлаган идек. Бер артлы дәүләт экзаменнарын биргән идек. Шул вакытлардан бирле мин аны яхшы беләмен. Әлбәттә укыган чорларда безнең ничектер бергә катнашуларыбыз булмады. Ниндидер проектларда. Әмма ләкин мин ул вакыттан бирле аны беләмен. Шуңа күрә сорауыгызга җавап биреп инде. Былтырлары Гүзел миңа шалтыратты да инде. Муса теләгең булмас микән безнең 15-нче юбилей сезонында катнашырга дигәч мин рәхәтләнеп теләгемне белдердем. Чөнки Гүзел чыннан да көчле җырчы, көчле музыкант дип әйтәсе килә. Чөнки һәрбер җырчы әле музыкант дип үзен ата ала торган кешеләр күп түгел безнең эстрадабызда дип әйтик инде. Шуңа күрә рәхәтләнеп менә эшләп киләбез. Мин моңа бик нык шатмын. Концертлар барсы да һәрбер концерт индивидуаль концерт бит инде ул. Алай айрым әйтмәс идем, кайсы концерт истә калгандыр дип. Менә бүген без Мәскәүдә чыгыш ясаячакбыз. Бәлки менә шушы Мәскәү концерты
күбрәк күңелдә калырдыр дип ышанып каламын. Чөнки монданың залы да зуррак, аудиториясы да бүтәнрәк булырга тиеш. Юк, миндә борчылу хисләре юк. Әзрәк кенә әлбәттә артистта дулкынлану хисе булырга тиеш. Чөнки дулкынланмасаң ничектер нәрсәдер килеп чыкмас шикелле тоела. Шуңа күрә дулкынлану хисе миндә бар. Ул әйбәт хис дип уйлыймын мин. Шуңа күрә мин бу концертны көтеп шатланып алам. Гүзәлгә әлбәттә мин яңадан-яңа уңышлар теләр идем. Гүзәл белән әле безнең алда проектларыбыз бар. Аларны әлегә әйтеп тормыймын мин. Аларны соңрак бәлки шишәрбез. Бүтән интервьюда Гүзәлгә күңел тынычлыгы телисе килә, гаилә бәхете һәм яңа матур җырлар җырларга. Сөйклем, бүген безнең күптән көтеп алган көн килеп җитте. Без инде җәй буе, көз буе, кыш буе шушы концертка әзерләндек. Чыннан да безнең өчен бик җаваплы, шундый дулкынландыргыч концерт дип әйтсәк тә була. Безнең илебезнең төп сәхнәсе шушы зур Кремль сәхнәсендә чыгыш ясарга әлбәттә бик җаваплы. Мин уйлыйм, син бәлки каушыйсыңдыр, борчыласыңдыр дип. Ләкин мин беләм, син бик көчле, син булдырасың. Һәм бер дә борчылма. Шушы залга килгән тамашачылар, алар барсы да сине яратып, синең иҗатыңны үзеңне яратып килгән тамашачылар. Шушы 15 ел эшләү дәверендә мин уйлыйм, син шушы сәхнәгә менергә лаеклы кешедер дип. Һәм бу концерт әлбәттә шуның дәлиле. Рәхмәт шундый булганың өчен, булдыклы булганың өчен, тырыш булганың өчен, талантлы булганың өчен. Әле без үзебез генә түгел, бу сәхнәдә беренче тапкыр аяк басып җырларга безнең кызыбыз да килде. Шуңа күрә мин дөрестән әйткәндә үзем өчен бер дә борчылмыйм. Балалар өчен нык борчыласың икән. Шуннан да мин аңа яхшы чыгыш телим. Матур итеп җырласын. Без аны бик яратабыз. Барсы да яхшы булсын. Пока. Мамочка, я искренне за тебя переживаю, но мы все тебя поддерживаем, мы тебя очень любим, и я считаю, что у тебя все получится. Yazmışlar, şideci
Дұрыстан айтканда, Иллари инде хәзер 5-6 ел жырлаганы юк. Ни өчен дигәндә, ул 6 ел элек хәтердә шушы җырны яздырганнан соң, без күп тапкырлар студияга барып яздырып карадык, ләкин үсә башлады, аның тавышы үзгәрә башлады. Ничектер килеп чыкмый иде инде. Шуннан да җырлап карады, аның тавышы үзгәрә башлагач, без үзебез дә аңладык, әле җырламый торсын дидек. Шуннан ничектер идея булганда, мин инде Илларига әйтәм, кызым, әйдә әле барып студияга барып язылып карыйк, тавышын яздырып карыйк. Бәл нишләде микән, тавышың үзгәрде микән, җырлыйсың микән, син җырлый аласыңмы дип. Ул башта бик тартынды инде. Син ди тагын ди матур җырламыйсың, килеп чыкмый синең дип әйтерсең дип. Шулай итеп, без аның белән студияга кирдек тә, мин әйтәм, нәрсә җырлый беләсең, нәрсәләр куйым, нинди җыр куйым дигәч, мин менә бу җырларны беләм, монысын тыңлаганым бар ди инде, монысын бәлки җырлап карарга була дип, миңа ниндидер инглиз җыры бирде. Мин аның исемен дә белмим, башкаручысын да белмим. Әйтәм, үзең язып бир әле, хәрефләре ничек язылганын дип язып бирде дә ул миңа компьютерда. Без аның минусын эзләп табып, шуны яздырып карарга булдык. Иллари җырлап җибәрде. Мин үзем беренчедән шаккаттым, аның тавышын ишеткәнем юк иде, алай җырлый белгәнен дә белмидем. Шуннан соң шуны тиз генә Гүзәлгә җибәрдек, WhatsApp-ына. Гүзәлгә җибәрдем дә астына язып куйдым. Бәлки бу кызны да Кремльгә алырбыз дип яздым да, Гүзәл сообщениене карады да җавап бирмәде. Минем бит инде һаман теге әйтәсе килә, бу аңладым икән, аңламадым икән дип. Тагын яздым, әйтәм, тыңлап кара әле, әйтәм, алабызмы юкмы дигәч, ул аптырап шалтырата. Нәрсә монда тиктималга башын әйләндерәсең? Нәрсә кемне җибәрдең син миңа монда? Нинди американский җырчыбысың бу ди. Әйтәм, юк, танымыйсыңмы ди, бу бит Иллари, әйтәм, безнең ди минде. Ул шак катып калды тагын. Син алдамыйсыңмы ди? Чынлапмы ди? Мин танымадым ди тавышын ди. Әйтәм, әйе, аннан соң видеосын җибәргәч ышанды, әлбәттә. Шуңа күрә менә шулай теге әле мин Илларины әйдә кызым җырлап карыйк дип чакырмасам, ул җырлап та карамас иде, әлбәттә, бүген сәхнәдә чыгыш ясамас иде. Аңа уңышлар телим, миңа җырлау бик охшый. Шуңа күрә шундый кызыклы килеп чыккан ситуациядән гына менә бүген сәхнәдә Иллари җырлый. All the better. Now we picking fights and slamming doors, magnify of loves. And I wonder why, wonder what for, why we keep coming back for more. Is it just our bodies? Are we both losing our minds? Is all the reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Do we need somebody just to feel like we're alright? Is all the reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Too much time losing track of us. Where was the real? Undefined, spread out of touch. Forgot how it feels. All the messed up fights and slamming doors. On the fire of flowers. And I wonder why, wonder what for. It's like we keep coming back for more. Is it just our bodies? Are we both losing our minds? Is all the reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Do we need somebody just to feel like we're alright? Is all the reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Гузельчика, моя дорогая, я желаю тебе
и всем твоим близким крепкого-крепкого здоровья, счастья и семейного, и такого, как сегодня, когда ты стоишь на сцене Кремля, и у тебя полный зал твоих слушателей. Я тебе желаю, чтобы такое счастье всегда было в твоей жизни. Я тебе желаю новых хитов. Я тебе желаю еще больших побед. И, конечно, я желаю, чтобы твои детки радовали тебя, так же, как и сегодня порадовала твоя дочка, которая вышла на сцену впервые. Я желаю, чтобы все у тебя было хорошо. Ты очень хорошая. Счастья тебе. Твоя Сагдиана. Сердце болит, бьется, стучит, мое сердце горит, только не кается, да, тебе говорит. Сердце магнит, сердце болит, мое сердце горит, только не кается, да, тебе говорит. Сердце магнит. Сообщили, что будут Сагдианы исполнять, я так удивился, потому что, народ и я как-то уже привыкли, что эта песня звучит именно на татарском языке. Как это будет исполняться, вообще себе представить не мог, на самом деле. Но народ, по-моему, очень хорошо принял эту песню. Очень рад, что у нас сложилось такое приятное сотрудническое отношение с ними, с Гузель, с Ильдар. Вот очень простые люди. Комфортно с ними работать и во время записи, и вообще по аранжировкам. Вот в такие рабочие моменты очень приятно с ними. Друг друга с первого раза понимаем, что-то где-то дорабатываем постоянно. Вот. Такой хороший творческий тандем у нас получился. Почему так вышло, ты мне подскажи, кто виноват в потере столь большой любви? Как жить теперь, как быть теперь с душой моей? Ведь не могу забыть, когда была твоей. Я всегда волнуюсь, да. А сегодня такой, наконец-то мы вновь споем нашу совместную песню, красивую и хорошую. Ты ждал этого дня? Ну, конечно, ждал. И давайте жить дружно. Всем нужно жить дружно. И я просто пожелаю сегодня Гузельге хорошего концерта. Это на самом деле большой труд собрать Кремлевский дворец. Не каждому дано. Вот такие вот дела. Гузель Уразова, красивая и хорошая. Грей. Ну вот мы и встретились. Все этого хотели. Споем? Споем. Давай еще берем кусаклаем. Ну что? Я не слышу Москву. Самая красивая. Давай, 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 давай. Ну что, Москва танцует! Давай, беги!
Дәүләт Кремль сараенда һәм горур рәвештә татарча концерт гөрли. Җырлыйбыз, Гүзәлнең 15 еллык юбилеен билгеләп үтәбез һәм хәтта миңа ияреп Максим Шарафутдинов беренче канал алып баручысы татарча сөйләшә башлады. Аны да өйрәтәбез, ул хәзер бәтәш ди. Гүзәлнең ромашкалар җырын өзелеп ярата. Менә шулай башлана ул туган телгә мәхәббәт. Гүзәлне чын күңелдән котлыйбыз. Гүзәл молодец. Бирелеп эшли. Менә бүген дә бернинди нервысыз, бернинди каушауларсыз ул чыга. Барысын да профессиональ дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә башкара. Аңа бары тик уңышлар телисе килә. Да ведь, Максим? Согласен. Слишком много я говорю, поэтому спасибо, до свидания. Озын-озак еллар хезмәттә, иҗатта бергә дөбердәтеп кайнап, кемнәргәдер үрнәк булып, кемнәрнеңдер ачуын китереп, рәхәтләнеп иҗат итеп яшәргә насыйп булсын. Гримеркада утырам, әйттеләр, концерт башланырга 1 минут вакыт калды дип. Менә белсәгез, йөрәк чыгып китә дип. Мен әйтәм, бу Гүзәл нәрсәләр уйлап тора икән дип шаккаттым. Это огромная ответственность. Это грандиознейшее событие. Не знаю, это татарский концерт, Кремлевский дворец. Да, полный зал, блин, это очень грандиозное событие. Она молодец, она умничка. Сün boyunda üsken tallarına Ağaç şişmelerde Bilmem nişlerge de Başlap gite olmamalarına Gitsem dolan yakıtam Şitte bakı tapmam Yaşarının gül canlı dilgeler Jırlayım dolan yokta Ну так, что все поняли, я все-таки хотел бы, чтобы до всех довести про дуэт. Очень интересная история, немножко неожиданно, но у нас всегда были какие-то мысли, как про какой-то дуэт, про какую-то песню, ну про новую песню речь шла. А тут в рамках вот подготовки этой программы Гузель предложила спеть какую-нибудь ретро-песню. И сама выбирала. И сама же и предложила. А я поддержал, потому что это одна из любимых моих песен, и таких проникновенных, и таких и мелодичных, и очень содержательных моих, как бы наших песен. И я очень рад, что так получилось. И еще один момент. Я много раз послушал, как перепела эту песню Гузель. Вот. И какие-то ее мелизматики мне понравились, и я себе взял. То есть не Гузель подстраивалась под меня в этом случае, а я, вот не побоюсь этого слова, подстраивался под ее мелизматику, и мне это понравилось. И песня получилась немножко другая, как будто бы новое дыхание и новая песня. Так что мне кажется, этот дуэт будет иметь какое-то продолжение. Надеюсь. Огромный потенциал, я думаю, у нее еще все впереди. И есть силы реализовывать будущей многодетной мамой. Молодец, Гузель. Спасибо тебе. Чужие глаза, ты тоже ищешь меня. Это жизнь серых дней, снова мимо пройдя. Но ты узнаешь меня, расскажешь все секреты. Теперь ты видишь, что мы с тобой с одной планеты. И будем вместе 300 лет. Расстоянии смысла нет. Смотри внутри меня ответ. Я твой пятый элемент. Менә без Кремльдә. Менә хәзер генә концерт бетте. Менә
3 сағат элек концерт башланыр алдыннан мен қараңғы сәхнәдә басып торганда Ходай Тәгаләдән көч сорадым. Һәм әтием, әнием, әбием өйрәткән дуганы гына әйттем. Һәм шушы сәхнәгә курыкмыйча Аллага шөкер без бүген эшләп чыгалдык җаным. Димәк, Ходай Тәгалә безне йөртә. Рәхмәт иң беренче Ходай Тәгаләгә. Безгә шушындый көнне биргән өчен. Икенчедән, без бу көнгә 15 ел әзерләндек. Дөресен әйтәм, 15 ел көннән көн, җырдан җырга, юлдан юлга, гастрольдан гастрольга, балаларны күрмичә. Һәм безне аңлап яшәгән әти-әнигә зур рәхмәт әйтәсем Сөйкүлем, килә. син бик моңсу, моңланма. Синең шундый гөрләп концертың үтте. Чыннан да бик дәрәҗәледер дип уйлыйм, ышанып калам. Ни өчен дигәндә, тамашачыларның инде сине алкышлавы, каршылавы белән ул сизелеп тора иде. Чыннан да яңа формат, үзенчә ниндидер яңалык белән шушы үзебезнең бәйрәмебезне уздырып җибәрдек, дуслар. Әлбәттә, сезнең белән бергә. Сезнең безгә сез генә кирәк, әлбәттә, без бер-беребезгә кирәк булып яшик шушы дөньяларда. Әлбәттә, Мин зур рәхмәт әйтәсем килә килгән барлык җырчыларыбызга, безнең дусларыбызга. Рус эстрадасымы, татар эстрадасымы, ул Дагестанмы, ул Тодосмы, алар берсе дә бер сүзсез безне аңлап, безгә әйе, без сезнең белән эшләргә әзербез дип торганнар өчен зур рәхмәт. Бу безнең өчен бик зур сынау һәм без бу сынауны бергә уздырдык, бергә үттек. Җаным, сиңа рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Син һәрвакыт миңа шулай син булдырасың, син булырга тиеш дип көч истәп торасың. Балаларга рәхмәт. Безне һәрвакыт өйдә сабыр гына көтеп торганнары өчен. Бүтән командабызга рәхмәт. Гүзәлләр җыр театры ул бар булачак, Алла теләсә, чөнки алар бу көнне күп көч куйдылар. Алар безнең командабыз һәрбер булган сорауны без аларга биреп, алар үз урыннарында эшләп тордылар. Мусага, бүтән музыкантларыбызга зур рәхмәт. Безне оештырган Globox Promotion, безгә ышанган шушы оешмага зур рәхмәт әйтәсем килә, Айдарга, аның командасына, Сания апаларга, Найля апаларга. Мәскәү, ул Мәскәү инде. Алар безгә шундук беренче көнне үк әйттеләр. Мәскәүне алырга бик авыр булачак. Ләкин без сез моны булдыра аласыз. Дигәч, алар безгә зур ышаныч акладылар һәм без бүген бу ышанычны аклаганбыздыр дип ышанасы килә. Шуңа күрә алып баручыларга Гөлназ Сафарова, Максим Шарафутдинов, алар бүтән көчләрен куеп бер сулышта алып барып тамашачы белән бердәм концерт булды менә бу. Һәм инде нәрсә әйтергә телим? Иң зур рәхмәтем тамашачыма. Безгә ышанып, безгә шундый көч истәп, шушы залларны тутырып, алкышларга күмеп, аяк үрә басып, безне бүген зурлаганыгыз өчен Ходай Тәгалә зурласын. Меңләтә баш иям сезнең алда. Әле сез безгә шундый алкышлар бүген бүләк иттегез. Алдыга таба да тагын очрашасы килеп китте шушы Кремль залларында. 16-нчы юбилей сезонына уздырасы килә башлады. Алла бирсә, Монсы бетте, 16-сы турында уйлый башлады. инде хәзер тагын йөрәге авырта башлый инде. Әле безнең вакыт бар. Без җәй көннәрендә бәлки уйларбыз да, бәлки оештырырбыз да, мондай очрашулар булсын иде. Бүген бер сорау бирделәр. Гүзәл, уеңда нәрсә бар дип. Җаным, бер сутка йокларга. Син миңа бер сутка вакыт бирәсең? Рәхмәт, дуслар. Без сезнең белән. Рәхмәт. Бүтән безнең командабызга, бүтән килгән кешеләргә, композиторларга, авторларга, җырларыбызның шушы сәхнәгә эшләгән аранжировщикларга барысына да зур рәхмәт әйтәсебез килә. Рәхәт яшәгез, бай яшәгез, булдырып яшәгез. Рәхмәт сезгә. Әкият тылсымы бардыр бу мәхәббәттә. Ярата белгән йөрәкләр ул мәрхәмәттә. Яратып сөеп яшәргә язсын гомергә. Җан яратам ярлары белән бергә гомергә. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым,
Yıldız bulup balkıysın tağında, nurlar bulup kabındın janında. Bana sina bağışlıyım jırlarım, sina alıp barırlar yollarım. Yıldız bulup balkıysın tağında, nurlar bulup kabındın janında. Bana sina bağışlıyım jırlarım, sina alıp barırlar yollarım. Yıldız bulup balkıysın tağında, nurlar bulup kabındın janında. Bana sina bağışlıyım jırlarım, sina alıp barırlar yollarım. Yaşadınız mehabette. Гузель Уразова. И все участники сегодняшнего концерта. Ильдар Хакимов. Ayдар Галимов, Елсия Бадрутдинова. Kızım canım. Kadirli tamaşaçılarım. Sizin şeşekler, alkışlar. Şeşekler elimizde doğun var. Друзья, приветственная корзина с цветами от полномочного представительства Республики Татарстан в Москве. Ого! Мәскәү, бәйрәм белән сезне. Тагы бер тапкыр Гүзәлне чын күңелдән котлыйбыз. Чәчәкләрегезне хәзер бирә аласыз. Хәзер кочаклый аласыз, фотога төшерә аласыз. Рәхмәт сезгә, Гүзәлгә без бардык зур үрләр телибез. Татар сәнгатенә, җыр сәнгатенә кергән зур өлеше өчен тагы бер көчле алкышлар. С праздником! Пусть звездочка под названием Гузель Уразова продолжает гореть на небосклоне татарской эстрады и продолжает светить нам своим талантом. Спасибо большое. Максим Шарафутдинов, Гульназ Сафарова. Достар, әйдәгез барыбыз бергә Мәскәү алдында башыбызны иек. Бу бит Мәскәү! Сәлам Мәскәү! Сау бул Мәскәү! До новых встреч, друзья!